Самара шәһәре Яктылык мәктәбенең 7 Б сыйныф укучысы Газизова Камилия. Габдулла Тукай сабыйга. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле, җен һәм убыр. Барчасы юк сүз, аларның булганын юктыр гомер. Җен фәлән дип сөйләшүләр искеләрдән калган. Сөйләве яхшы, күңелле, шагыйрәне ялган ул. Һич өрәк, албасты булган сахралар, кырлар да юк. Шүрәле асрап ята торган кара урман да юк. Син әле үс, һәм укый күп, шунда аңларсың барын. Мәгрифәт нуры ачар күп нәрсәләрнең ялганын.